الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله وأطيعوا، إن الله مع الذين اتقوا الذين هم محسنون. قال الله تعالى في كتابه الكريم: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Чиксез рәхмәте белән безне бер туктаусыз тәрбияләп торучы, безгә һидаят бүләк итүче, барлык галәмнәр Раббысы Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә ихлас олуглауларыбыз, мактауларыбыз булсын. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә, аның газиз гаиләсенә, хөрмәтле сәхабәләренә сәламнәребез, салават шәрифләребез ирешсә иде. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, сезгә дә ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва бәрәкәтүһ. Бүген иншалла үтә дә әһәмиятле мәсьәләне күтәрербез, кардәшләр. Күз алдыгызга китерегез, бер вакыт олуг сәхабә Абдулла бин Умар радиаллаһу анһу Кәгъбәтулла янында Йәмәннән килгән бер мусульманның карт әнисенең җилкәсенә утыртып хаҗ кылуын күргән. Ә бит элекке заманнарында кешеләр хаҗга бүгенге кебек җиңел генә килмәгәннәр. Читен юллар, эссе чүлләр үтеп, авырлыклар белән килгәннәр. Әнисен өстенә утырткан бу хаҗи Кәгъбә тирәли таваф кылган. Абдулла бин Гомәр радиаллаһу анһуны күреп, әлеге кеше тукталган һәм аннан болай дип сораган: "Бу гамәлем белән мин әнием хакын үти алдыммы?" Шушы урында тукталып, олуг сәхабәнең җавабына кадәр әйдәгез ата-ана хакы турында уйланыйк. Абу Хурайра радиаллаһу анһудан килеп ирешелгән бик күпләргә таныш хәдис бар. Бер вакыт бер мусульман пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм янына килеп сораган: "Я Аллаһның илчесе, минем яхшы мөгамәләгә иң лаеклы кеше кем?" "Синең әниең", дип җавап кайтарган пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. "Ә аннан кем?" дигән кеше. "Синең әниең". "Ә аннан кем?" дип сораган мусульман. "Синең әниең", дип яңадан җавап биргән Расулулла саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Кеше дүртенче тапкыр соравын кабатлагач кына сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм "Синең әтиең" дигән. Карагыз, кардәшләрем, барлык президентлардан, байлардан, иң якын туганнардан, дуслардан иң-иң өстен дәрәҗә әниебездә. Аннан әтиебездә. Моны һәрчак истә тоту бик мөһим. Әти-әниләребезне санламасак, дөньябызны да, ахиратыбызны да югалтабыз. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә үзе сакласын. Әл-Исра сүрәсендә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безгә ата-ана хакы турында бәян итә. وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا إِمَّا يَبْلُغَنَّ عِندَكَ الْكَبَرَ أَحَدَهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا فَلَا تَقُل لَّهُمَا أُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا وَقُل لَّهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا. Раббың сезгә үзенең башкаларга табынмаска, ата-анага игелек кылырга әмер итте. Аларның икесенең берсе яки икесе дә синең яныңда картлыкка ирешсә, аларга канәгатьсезлек белдереп, уф дип тә әйтмә. Сүз гамәлләре сиңа ошамаса да, аларга кычкырма, күркәм сүз әйт, куша Аллаһы Тәгалә. Һәм пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйткән, зур гөнаһлардан иң зурысы Аллаһыга ширк, тиңдәш кылу һәм ата-ананы тыңламау. Ягъни әти-әнине тыңламау, аларның сүзләренә хилафлык күрсәтү, ширек кадәр җирәнгеч эш. Расулулла салләллаһу галәйһи вә сәлләм шул рәвешле кешеләргә бу мәсьәләнең бик әһәмиятле булуын, ата-ана хакына җитдилек һәм җаваплылык белән карарга кирәк икәнен белдергән. Әти-әнине тыңламаудан да зуррак нәрсә, аларны ачулану, аларга кычкыру. Бүген, кызганыч, мондый хәл еш күзәтелә торган гадәти күренеш. Сөекле Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләм бервакыт болай дип әйткән, Кем үзенең әти-әнисен сүгә, шул кеше ләгънәт кылынган. Сәхабәләр заманында ата-анага ихтирам нык көчле булган, шуңа күрә алар бу сүзләргә ничек инде алай кеше үз әти-әнисен сүгә аламы? Дип бик аптыраганнар, шаккатканнар. Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләм болай дәвам иткән, Берәр кеше башка кешенең әти-әнисен сүгеп, тегесе моны ишетеп, аның әти-әнисен сүксә, ул үз әти-әнисенең сүгүгә сәбәпче була. Димәк, әлеге хәдистә әле үз әти-әнисенә тавыш күтәрү турында гына сүз бармый, башка кешенең әти-әнисенең сүгеп, аның баласы синекен сукса, бу үз әти-әнине ачулану кебек килеп чыга икән, мөхтәрәм җәмәгать. Ата-ана хакы никадәр нечкә мәсьәлә булуы моннан ачык күренә. Карагыз. Әл-Исра сүрәсен шулай дәвам итеп Аллаһ Тәгалә әйтә, Вахфид ләһүмә җәнәһә зулли минәр-рахмәти вә кур раббирхәмһүмә кәмә раббәяни сагыйра. Мәрхәмәтлектән алып алдында Тыйнаклык канатын җәй һәм Йә Раббым! Минем фәни мәрхәмәтем нәрсә генә ул? Алар кечкенә чагында мине зур бер шәфкать белән үстергәннәре кебек, Син дә аларга бакый рәхмәтең белән мәрхәмәт ит, дип әйт, куша безгә Аллаһы Тәгалә. Бездән, әти-әниләребезне борчымау, шөкерле, яхшы бала булырга тырышу таләп ителә. Һәм бу мөбарәк аятны Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә безгә дә дога өйрәтеп тәмамлый, Раббәрхәмһүмә кәмә раббияни сәгыйрә, Я Раббым, Син дә аларга бакый рәхмәтең белән мәрхәмәт ит. Ягъни әти-әни өчен шул доганы кылу Аллаһы Тәгаләнең боерыгы. Шушы изге доганы иң кадерле, иң газиз, иң дәрәҗәле кешеләребез өчен көн саен, намаз саен кылыйк, мөхтәрәм җәмәгать, кардәшләрем. Хәтта ата-анабыз вафат булганнан соң да безнең өстә аларның хаклары кала. Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм бу турында төгәл җавап биргән. Балалар нишләргә тиеш соң? Әти-әни өчен һәрдаим дога һәм истигъфар кылып торырга, васыятьләрен үтәргә һәм аларның якыннары, кардәшләре белән аралашуны матур итеп дәвам итәргә, саклап торырга тиешләр. Бу ата-ананың үлгәч тә бала өстендә кала торган хаклары. Инде вәгазь башында телгә алынган Габдулла бин Гомәр радияллаһу анһу тарихына кайтыйк. Йәмәннән хаҗга әнисен алып килгән, аны җилкәсенә утыртып таваф кылдырган мөселманга олуг сәхабә ана хакын үтәү турында ни дип җавап биргән? Ул әйтте, Юк, үтәмәдем. Бу гамәлең белән Әни, әниең сиңа карынында йөрткән вакытта кичергән бер тулгагын да каплый алмадың, дигән бу галим кеше. Әйе, әниләрнең хакы аеруча зур, мөхтәрәм җәмәгать, иншалла рахман. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям шулай әйткән: Борыны белән җирне сөресен шул кеше, кемнең әти-әнисе олыгайган көнгә җитте, ә ул шул сәбәпле җәннәткә керә алмады. Ягъни, картайган ата-ананың хакын үтәү, оҗмахка керү форсаты. Һәм бу шулкадәр җиңел мөмкинлек, аны да башкара алмыйча җәннәттән колак каксаң, үзеңне генә гаепләргә кала. Ата-ана хакы бик-бик урында торса да, аны башкару алай ук авыр түгел. Ихлас ярату, игътибар, сабырлык, итагать һәм бу Аллаһның әмере икәнен аңлау гына кирәк. Уважаемые мусульмане, исламская традиция изначально предписывает добрые и уважительные отношения к родителям. В Священном Коране Аллах Раббуль Изза говорит нам: «Твой Господь повелел, чтобы ты поклонялся только Ему, любил своих родителей и относился к ним с почтением. Если один из них ослабеет или они оба достигнут глубокой старости, не говори им плохого слова, не кричи на них, а говори им ласковые слова, выражающие любовь, доброту и уважение. Будь добр, смирен и милосерден к ним и говори: Господи, помилуй их, как они миловали и воспитывали меня, когда я был маленький». Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, благословенный пророк, говорил: радость родителей – радость Аллаха, гнев родителей – гнев Аллаха. И в исламе незыблемым являются уважительные отношения к ним. Это одна из самых прекрасных граней ислама. Из аятов Корана мы видим, какое место и какую роль занимают родители в этой земной жизни, особенно мама. Всевышний Аллах, суре Лукман, сказал: «Мы завещали человеку быть добрым своим родителям и заботиться о них, особенно о матери. Ибо мать носит его в своей утробе, ее слабость увеличивается по мере того, как растет ребенок, и она отлучает его от груди только через 2 года. Мы повелели: благодари меня и своих родителей, ко мне все вернется для расчета и воздаяния», говорит Всевышний Аллах. И вот так в Коране разъясняется нам, что приходилось переносить его матери беременность во время родов и когда она отнимала его от груди. Мы заповедовали человеку быть благородным, благодарным и хорошо относиться к своим родителям. Мать носила его в чреве с тягостью, родила его с тягостью, а срок беременности кормления грудью 30 месяцев, которые она испытывала все виды мук, страдала и мучилась. И никто за это не сможет полностью отблагодарить свою маму, даже если отдаст ей все, что в его силах. Однажды Ибн Умар увидел человека, несущего свою маму на плечах и совершающего таваф, обход вокруг Каабы. Человек сказал: «О, Ибн Умар, ты думаешь, я уже отблагодарил ее?» Ибн Умар ответил: «Нет, ты не отплатил ей даже за одну схватку, которую она пережила при родах. Но ты совершил хороший поступок, и за это малое Аллах вознаградит тебя щедро». Труд матери очень тяжел. Мало того, что она вынашивает и рожает ребенка, жертвует своим здоровьем, готовит еду, стирает, содержит дом в чистоте, в порядке, создает уютную мирную обстановку в семье. Она еще благодаря своему терпению и выдержанности переносит капризы детей на протяжении всей жизни. И это при том, что в наши дни женщинам приходится работать наравне с мужчинами, материально обеспечивая себя и семью. Поэтому Божий посланник постоянно приказывал хорошо относиться к женам, семье и женщинам. Вообще в деле воспитания детей главную роль играет мама, так как она всегда с ними. От нее во многом зависит, какие благие качества она приведет своему ребенку. Проявление почтительности к родителям относится к числу важнейших дел, которым побуждают людей ислам. И пророк, саллаллаху алейхи вассалям, говорил: наиболее тяжкими грехами являются многобожие и непочтительность по отношению к родителям. И наш Создатель наставил нас на то, чтобы мы выражали отцу и матери ни малейшего неудовольствия. То есть не должны мы выражать отцу и матери вот этого неудовольствия, даже если они сделали что-то, что нам не по душе, или поступили в чем-то неправильно, а платили им своей любовью, мягкосердечием, заботой. И это самое малое, что мы можем сделать для них. Радуйте родителей своим вниманием. ألا إن أحسن الكلام وأبلغ النظام كلام الله الملك العزيز العلام كما قال الله تبارك وتعالى في الكلام وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام.